Selam dostlar. Siz qush-qurtlarni, janliklarni kuzatirga yaratасызмы? Алар турында күбрәк белергә телисезме? Алайса, безгә кушылыгыз. Дуслар, нәрсә тавышы бу? Сандугач сайравы әлбәттә. Бу кошны башкача бул-бул дип тә әйтәләр. Ул иң матур сайраучы кошларның берсе. Сандугач май аеннан июнь аена кадәр шут-шут килеп моңлана. Ни өчен дисезме? Бар да бик гади. Чөнки алар безнең якларга апрель азагы май башында кайта. Сандугачлар юкка гына шулай өздереп сайрамый. Шулай итеп, алар үзләренә пар сайлый. Парлашып оя кыргач, июнь аенда нәни сандугачлар барлыкка килә. Ата һәм ана кошлар бу вакытта балаларына азык эзли. Шуңа күрә сандугач тавышын җәйнең соңгы айларында ишетеп булмый. Искиткеч тавышлы сандугач үзе дә бик матурдыр кебек тоела. Әмма бу алай түгел. Сандугач гап-гади кош. Ул чыпчыктан бераз озынчарак, сыргылт кыңгырт төстә була. Койрыгы кызгылт сары. Ә менә күзләре әйтерсең пыяла кебек. Алар зур һәм ялтырап тора. Бу кошларның берничә төре бар. Гади сандугач, алтын койрыклы сандугач, кара муенлы сандугач, көньяк сандугачы, кызыл башлы сандугач, Дарвин сандугачы һәм башкалар. Түренә карап, бу кошларның сайраулары да аерыла. Дуслар, онытмагыз, сандугач күчмә кош. Август-сентябрь айларында алар кышларга Африкага китәләр. Яз җиткәч, сандугачлар туган ягыбызга кайта. Кайту белән элекке ияларын эзләп табалар. Аннары бар җиһанны тылсымлы тавышка күмәләр. Әлеге кошлар 24 төрле аваз чыгара белә. Сандугач сайравын теләсә кайчан ишетермен димә. Алар кояш байыганнан алып, таңга кадәр, ягъни төн буе сайрарга ярата. Сайраганда алар үзләрен чын артистлар кебек тоталар. Я баш ияләр, я басалар, я тыналар. Кем генә ашарга яратмый икән? Барыбыз да ярата. Сандугачларның нәрсә ашарга яратуын беләсезме? Нәкъ башка кошлар кебек, алар да бөҗәкләр һәм кортлар белән туклана. Җиләк-җимешләр өлгергәч, алардан да авыз итәләр. Сандугачлар дымлы җирләрне күбрәк ярата. Шуңа күрә алар ояларны урман буендагы күл һәм елгаларга коралар. Тал әрәмәләре, шымырт, гөлҗимеш куаклары да бу кошлар өчен менә дигән урын. Сандугачлар турында бүген бик күп нәрсә белгәнсездер, дуслар. Әйдәгез аларны кабатлыйк. Сандугачлар ничек сайрый? Булаймы? Юк. Юк, әлбәттә. Сандугач булай сайрамый. Бу чыпчык шыркылдавы. Ә монысы булбул тавышымы? Юк. Афәрин. Бу да сандугач тавышы түгел. Бу күгәр шиңгерләве. Монысын тыңлап карыйк. Бу тавышны берни белән дә бутап булмый. Монысы сандугач сайравы. Афәрин, дуслар. Сандугачлар кайсы материкта кышлый? Биредәме? Юк. Көньяк Америка материгында җылы. Әмма сандугачлар монда кышламый. Ә бәлки алар бу материкта кышлыйдыр? Юк. Юк, әлбәттә. Сандугачлар күнгерә, тәвә кышыннан ду, куаллар яшәгән Австралия материгына китми. Бәлки алар монда кышлыйлардыр? Юк. Африка, дөрес, дусларым. Сандугачлар нәкъ менә шушында кышлый. Афәрин, булдырдыгыз. Ә беләсезме? Сандугач бик сирәк күренә торган кош. Әгәр аны күрә алсагыз, димәк сез бик бәхетле. Чөнки бу кошны күрә алуны бәхеткә юрыйлар. Бүгенгә сау булыгыз, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр.